Сәлем, дусларым! Мин сезгә бүген бер әкият сөйләргә телим. Әкиятем патша кызы Мәликә дип атала. Борын заманда яшәгән ди булганды Мәликә исемле патша кызы. Ул бик матур хан сарайында яшәгән. Сарай тирәли аллы-гөлле чәчәкләр үсеп утырган. Мондый зур хан сарайын көн-төне сакчылар саклаган. Күп хезмәтчеләр эшләгән. Патша кызын иркәләп кенә үстергән. Бер эштә эшләтмәгән. Кызы нәрсә сорый, барысында үтәгән. Бер көнне патша яраткан кызының күңелсезләнеп йөрүен күргән. Нәрсә булды, кызым? Нигә кәефең юк? Дип сораган ул Мәликәдән. Бу йортта миңа суларга да ирек юк. Әтием, миңа бер генә көнгә булса да сарайдан чыгып керергә рөхсәт ит әле, дигән ул. Патша башта каршы килеп торса да, соңыннан ризалашкан. Үзенең иң булдыклы ярдәмчесен ишәкне чакырткан. Аңа Мәликәнең һәр адымын күзәтеп торырга кушкан. Кызым өчен башың белән җавап бирәчәксең, Нәфкать. Кояш баеганчы кайтып җитегез, дигән. Кыз белән ишәк кирәкле әйберләрне букчаларына салганнар да, бер көнлек сәфәргә кузгалганнар. Әлбәттә, патшаның иң беренче киңәшчесе булып эшләгән ишәккә кире беткән кыз артыннан күзәтеп йөрү шап бетмәгән. Җитмәсә, әле Мәликә куе урманга керергә теләгән. Бу урманда адашып кайта алмыйча йөрсәк, патша алдында ни дип җавап бирермен инде? Югары белемем белән шушындый хәлләргә калырмын дип уйламаган идем, дип мыгырдаган. Нәрсә җитмәде инде сиңа, кызыкай? Дип сораган ул Мәликәдән. Бөтен әйберең дә бар югыйсә. Нәфкать, миңа бик күңелсез. Минем туганнарым да юк бит, дигән Мәликә. Бара торгач, Нәфкать белән патша кызы бер йорт янына килеп чыкканнар. Аларның ашыйсылары да килә башлаган. Син бер дә борчылма, Нәфкать. Хәзер менә бу өйгә кереп ашап чыгабыз, дигән дә, ишәкне дә көтеп тормыйча, йөгереп кереп тә киткән. Килеп керсә, анда аңа 7 кечкенә малай текәлеп карап тора икән. Син кем? Дип сораганнар алар кыздан. Мин Мәликә. Минем бик тә ашыйсым килә, дигән ул. Шунда малайларның берсе, ашыйсың килсә, мә сиңа пычак, табак дип кызга тоттырып та куйган. Өстәлдә бер атлы кишер, бәрәңге, суган пәйда булган. Ә мин бит пешерә белмим. Мин патша кызы, үземнең пешекчем дә бар, дигән ул малайларга. Икенче малай: Ә безнең пешекчебез юк, әниебез эшкә китте. Ул әзерләп калдырганны ашап куйдык инде. Әле безнең әни кайтканчы өйне тәртипкә китереп куясы да бар, дигән. Иң олы абыйлары Мәликәнең аптырап калганын күреп алган. Мәликә, әйдә, бергәләп ашарга әзерлибез. Алай тизрәк тә, күңеллерәк тә була, дигән. Мондый фикергә кыз әлбәттә бик тә шатланган. Шулай итеп,
алар бик тиз генә пешереп тә куйганнар. Үзләре янына ишәкне дә чакырганнар. Үзең пешереп ашаган ризык бигрәк тә тәмле була икән, дип уйлаган Мәликә. Тамак ялгап алганнан соң, бер туганнар бергәләп өй җыештырганнар. Аларга Мәликә дә булышкан. Аннары 7 малай һәм патша кызы рәхәтләнеп уйнаганнар. Мәликәнең көне күңелле үткән. Нәфкать Мәликәгә кояш байганчы кайтып җитәргә кирәген исенә төшергән. Ә Мәликә яңа дусларын үзенең сараена кунакка чакырып калган ди. Шуның белән әкиятем тәмам, дусларым. Күмәк эш, күңелле эш. Сезгә дә күңелле эшләр теләп калам. Сау булыгыз, дусларым.